Иптешләр, сезгә тагы бер җырымны ишеттереп үтәргә менә башлап үзем җырлайм инде әле пока. Соңыннан берәрсенә охшаса, может җырларлар. Карлыган яфраклары дигән бик матур сүзләре дә Гөлнара Махиянова язган аның сүзләрен. Көен үзем яздым инде. Карлыган яфраклары хуш исләр таратканга, шәем тәмле тормыш ямле мин сине яратканга. Карлыган яфраклары хуш исләр таратканга, шәем тәмле тормыш ямле мин сине яратканга. Карлыган яфраклары хуш исләр таратканга, шәем тәмле тормыш ямле мин сине яратканга. Карлыганның яфраклары шәйгә тансык яшәмен, болыннарда бергә шәйдә хуш исле ялан ямен. Карлыган яфраклары